Авылдагы оста хатын-кызлар күлмәкләрнең якаларын кисеп, госпитальдә ятучы егетләргә бик җиңел генә киелеп куела торган җайлы футболкалар әзерли башлаган. Бу эшләрне Игенче авылында Сәкинә Габдуллина оештырып җибәргән. Госпитальгә яраклы рубашкалар тегәргә кирәк дигәчтен, рубашкалар тегәргә уйладык. Рубашкалар инде үзебезнең кызлар да алып килде һәм мәлләгә гуманитар ярдәмгә китергән рубашкаларны биреп җибәрделәр. Күлмәкләрнең манжетларын кисәбез һәм шуларны бүгеп инде кигертергә җайлы гына булырлык итеп бүгеп тегәбез. Җирлегебездә махсус хәрби операция башланганнан алып, халык ничек тә булса солдатларга ярдәм итәргә омтыла. Сәкин апаның да йорты кечкенә тегү фабрикасын хәтерләтә. Залда тегү машиналары, җәелеп сузылган өстәл өстендә тукымалар, күлмәкләр, эш әсбаплары. Алдагы партиядә 34 күлмәк әзерләп җибәрдек. Һәм бу юлда инде тагын кирәк була дип балаларга тагын бик сөенеп, бу эшкә алындык инде безнең чыннан да ярдәмебез тисен аларга, файдабыз тисен, исән-сау җиңеп кайтсыннар. Бу кичә инде без менә 37 күлмәк әзерләдек. Бүген менә тагын җыелыштык бергә кызлар белән. Сәкин апаның фикердәшләре бер команда булып тупланган. 20-гә якын хатын-кыз солдатлар өчен көнкүрештә кирәкле җылы әйберләр тегә һәм фронтка җибәрә. Әзер футболка күлмәкләрне үтүкләп, һәр кайсын яхшылап төреп, аерым пакетларга әзерләп куялар. Егетләргә алгы сызыктагы батырларга ярдәм итәргә карар иткән апаларның теләге бер генә: күкләр аяз, дөньялар тыныч булсын. Солкыннар башлангач, сугышчыларның кул астында һәрвакыт җиңел, әмма нәтиҗәле ут кабызу ысулы булуда кирәклеге кискен арта бит әле. Менә без шушлай авыл белән, авыл хатын-кызлары белән җыелып, шушындый шәм ясарга өйрәндек һәм шул эшне эшлибез. Әлхәмдүлиллаһ, инде шушы эшләгән эшләребез, анда безне саклаучы, хезмәт итүче ир-егетләребезгә ярдәм булсын, аларга файдасы тисен дип эшлибез. Бер төркем хатын-кызлар биредә үз куллары белән озак вакыт яна торган шырпылар ясау белән мәшгуль. Сирина апаның улы бүген махсус хәрби операциядә катнаша. Һәр шырпыны ясаганда ул күңеленнән баласының исән-имин әйләнеп кайтуына дуга кыла. 2022 елның 28 октябрендә мобилизацияләнеп китте. Связьда бик юк инде, 2 көнгә булса да хәбәр килеп тора иде. Без шуларга инде әз булса да ярдәм булсын дип, шу авылдашлар белән җыелышып инде әз булса да ярдәм йөзеннән шушындый эшләрне эшләргә булдык инде. Бөтен ниләргә, гуманитар кыйртүчеләргә бөтенесенә рәхмәт. Авылдашларга улымны нык зорладылар, зорлап озаттылар, киткәндә дә бик зур рәхмәт бөтен район халкына. Озак вакыт яна торган шырпылар парафин белән йөгертелгәнгә озак вакыт сүнми тора. Әлеге шәмнәр әлбәттә кыр шартларында яшәү өчен мөһим элемент. Егетләргә иң экстремаль шартларда да мондый шырпылар зур ярдәмче булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.